Һәр кеше үзенең җиде буынын белергә тиеш диләр. Соңгы елларда нәсел шәҗәрәсен төзүгә зур игътибар бирелә башлады. 6 ел элек Республика дәүләт архивы тарихта без эзлебез дип исемләнгән бәйге оештырды. Фестивальнең популярлыгы елдан-ел арта бара, шушы көннәрдә шәһәр районнарда шәҗәрә бәйгесенең муниципаль этаплары үтте. Соба районында 3 гаилә үзенең нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итте. Шыңырданнан Габдрахмановлар гаиләсенең нәсел агачы дәүлеки бабаларынан башланып китә. Бу авылның иң укымышлы, динле нәселләренең берсе. Бер уллары Сәйид Гәрәйнең хаҗ кылырга җәяү баруы үткән заман өчен генә түгел, хәзергесе өчен дә мөмкин булмастай күренеш. Найля Габдрахикова әтисе Исмагыйльны оста тегүче буларак искә ала. Биредәге иң кадерле һәм борынгы экспонат 77 ел элек Батырга дип чигелгән сабан туйсөлгесе. Казанда үзләренең артилләре була, алар бик оста тегүчеләр булалар һәм бу җитештергән товарларын ерак шәһәрләргә барып сата торган булганнар. Хәтта алар атлар белән Нижний Новгородка хәтле барып җиткәннәр. Бер нәселдән булган Җиһаншин һәм Саматовлар гаиләсенең икегә бүленү тарихы да кызыклы. Заманында авыл советы рәисе булып эшләгән Салих бабалары нәсел таркалмасын дип 5 баласын Җиһаншин, 2сен Саматов дип яздырган. Аныкларыбыз, балаларыбыз уйныйлар. Хәзерге көндә 12 гармунчы бар бездә. Бик матур гармунда уйнап җырлыйлар. Без бөтен чараларга кушылабыз. Электән иҗат, сәнгатькә гашыйк, гыйлемле нәселнең дәвамчылары республика горурлыгы. 14 китап авторы, язучы, журналист Гөлсинә Галимуллина күргәзмәсе. Зәйнәп Җиһаншинаның кул эшләнмәләре, тегүчеләрнең хезмәтләре. Рөстәм Хосаиновның кубок дипломнары янында да озакка тукталырлык. Ул инде безнең республикабызның рәисе Миннаханов Рөстәм Нургалиевичның стипендия иясе һәм шулай ук шәһәребез мэры Метшин Илсур Раисовичның да стипендиясына ия булды, әлхәмдүлилләх. Татар азаны 2023 конкурсының гран-при иясе һәм Созвездие йолдызлык конкурслары лауреаты. Менә мин инде бүгенге көндә шушындый ул үстерүем белән бик горурланам. Ул безнең нәселебезнең горурлыгы. Жюри ясаган нәтиҗәләр буенча гаилә тарихында гасыр кайтавазы, тарихта без эзлебез шәҗәрә конкурсы муниципаль этабының җиңүчеләре дип эзмәдән Җиһаншин һәм Саматовлар нәселе танылды. 2нче урында Шыңырданнан Габдрахмановлар гаиләсе, Мөбаракшиннар 3нче урынны яулады. 1нче урынга 50, 2нче урынга 40, 3нче урынга 30 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Ирек Солтанов, Татарстан яңалыклары, Соба районы.